Алар бүгінгі ертеде гадәттәгечә эш урынында түгел, Казан Кремленең тантаналар залында 53 кеше фидакар хезмәте өчен дәүләт бүләкләренә лаек булды. Республика җитәкчелеге һәр кайсының эшен югары бәяләде. Основой реализации всех намеченных планов, несомненно, является ежедневный труд жителей республики. И сегодня именно вы здесь не случайно. Ваш талант, как победа, стойко сделают нашу республику сильной и процветающей. Миннуллин Рашид Марданович. Иң югары бүләкләрнең берсе ватан алдындагы казанышлары өчен орден медаленә Рашид Миңнуллин лаек. Татнефтьнең баш белгече кризислы 98 елларны искә алды. Шул вакытта нефтчеләр икътисади кыенлыкларга бирешми эшләргә өйрәнеп кала. 98 елда кризис вакытында Альметнефтьтә шундай китап чыкты. Как выжить в условиях кризиса. Менә хәзердә шундай название, это очень актуально. Инде шулай окрыленный, сейчас работаем. Галиуллина Диляра Ахмадуловна. Диляра Галиуллина ширек гасыр укытучы булып эшли. Соңгы 5 елда 175 гимназиядә татар теле укыта. Ул 2021 елның 11 маенда җинаятьчегә каршы чыга, 2 тапкыр яралана. Бүген Диляра Галиуллинага Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медале тапшырылды. Залда табиблар күп. Федераль бүләк Лука Крымский медаленә Ознакай район хастаханәсендә баш табиб урынбасары Руслан Магомедов лаек булды. Яршаллының 2-нче шәһәр хастаханәсенең бүлек мөдире Рафик Халилов Татарстанның атказанган табибы. За эти годы Коронавирус белән көрәш безнең эшчәнлекне тамырдан үзгәртте. Бу бүлекне мин барлык хезмәттәшләремә багышлыйм. Татарстанның атказанган агрономы исеменә бүген Арчадан Рөстәм Мөхәммәдиев лаек булды. Гомер буе кырларда. Алдагы көннәрдә дә матур гына эшләп, илебезнең игенчелек өлкәсендә, авыл хуҗалыгы өлкәсендә дәрәҗәләрен күтәреп Алла бирсә, тагын да яңа дәрәҗәләргә ирешергә язсын. Илмира Сөлтәевага бүген Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. 17 ел сәхнәдә. Бу дәүләт бүләгемне 2 әниемә багышлыйм. Алар минем уже күктә, и алар күрәләрдер инде, и шатланалар, мин беләм. Бүген Россия дәрәҗәсендәге 8 республиканың 45 дәүләт бүләге лаеклы ияләренә тапшырылды. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.